Хәерле иртә, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Идел Кыямов безнең бүгенге чыгарылышта. Татар театр сәнгате зур югалту кичерде. Халкыбызның үрнекле актеры Хәлим Җәләлев вафат булды. Китап укучылар белән элемтәләр ныгый. Быелгы җәйдә Татарстан милли китапханәсе халык белән эшләү алымнарын яңартты. Күркәм башлангыч Казанда кулланышта булган иске электр батареяләрен утилләштерү акциясе башланды. Интеллектуаль үсеш ягыннан үзенчәлекле кешеләрнең бөтен дөнья махсус Олимпия уеннары ачылуга 199 көн калды. Ул Казанда узарга тиеш. Башкалабызның Бауман урамында стелла куелды. Анда көн сайын уеннарның ачылу көне турында мәгълүмат бирелә. Республикада әлеге мөһим вакыйгага зур әзерлек эшләре алып барыла. Дәүләт Советында экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты рәисе Азат Хамаев уздырган матбугат конференциясендә шәхси ярдәмче хуҗалыкларга дәүләт ярдәме турында сүз барды. Бу хакта закон 5 ел элек кабул ителгән иде. Шәхси хуҗалыкларда мөгезле эре терлекләр саны саклап калынды. Республика казнасыннан ел сайын кече хуҗалыкларга булышу өчен шактый акча бүлеп бирелә. Иң кирәкле ярдәм чарасы сөтчелек кече фермаларын төзү. Әлеге программа ярдәмендә шәхси ярдәмче хуҗалыкларда 7000 баш терлек арткан. Азат Хамаев профильле комитетның беренче ярты еллыктагы эшенә йомгак ясады. Парламентта берничә төп закон тикшереп кабул ителде. Алар органик продукция җитештерүгә ярдәм итүгә, хайваннарга мөнәсәбәт, экологик һәм җир кодексларын үзгәртүгә кагыла. Азат Хамаев күптән түгел узган Агро-Волга 2021 агросәнәгать күргәзмәсе турында да фикерләре белән уртаклашты. Форумда ачык һавада авыл хуҗалыгы җитештерүчеләренең масштаблы экспозициясе тәкъдим ителде. Заманча мәйданчыкларда эшлекле форум узды. Колыбель социаль приютында беренче кеше юбилейны билгеләп үттеләр. Биредә вакытлыча төрле сәбәпләр белән йортсыз, җирсез калган йөкле хатын-кызлар, яшь балалы аналар яши. Приютта Дәүләт Думасы депутаты Ольга Павлова булды. 5 ел эчендә биредә 200дән артык кеше тернәкләнү узган. Проектның төп максаты авыр хәлдә калган хатын-кызларга ярдәм итү, үз балалары белән яхшы мөнәсәбәтләр урнаштырырга өйрәтү. Җәмәгатьчелек тә нервлар киеренкелеге сәбәпле яшәү авырлыкларын үз көчләре белән җиңеп чыга алмаган хатын-кызларга һәр яклап булыша. Ольга Павлова приютка подгузниклар, азык-төлек тапшырды. Мондагы аналарны яклау үзәге эше белән танышты. Кайбер хатын-кызларга психологик тернәкләндерү, санаторийларда дәвалану мөмкинлеге дә бирелә. Татар җәмәгатьчелеге Татарстанның халык артисты Абдулла Алиш премиясе лауреаты Хәлим Җәләлев белән хушлашты. Соңгы юлга озату мәрәсименнән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан видео язмасы. Җыр күңелле, кешеләр белән һәрвакыт елмаеп кына сөйләшә торган Хәлим Җәләйнең һәм шул ук вакытта йөрәгендә ат иярләнгән кешенең менә бу эш бүлмәсе ул бушап калды. Әнә аның кешеләрне чакырып сыйлый торган шиняклары, чәйнекләре һәм дугалыклары, тәсбихлары. Бездән ул хәзер дуга гына өмет итә. 55 елдан артык гомерен театрга багышлаган Хәлим аганың эш бүлмәсе, сәхнә икенче өе булды. Ул театр белән яшәде. Хәтта мин сәхнәдә үләм дип әйтә торган булган якыннарына. Хәлим абыйның шахмат уйнау өстәле дә бушап калган. Сәбәп сезон ябылу белән генә түгел, арабыздан төп уенчылары тулы бер чор китә. Бу хакта Хәлим Җәләлевне соңгы юлга озатырга җыенучылар да еш кабатлады. Үзенчәлекле, кабатланмас, аңа гына хас булган адымнар аша. Ул һәрбер роле белән спектакльләрне байтты, төрләндерде һәм иҗаты белән тамашачыларның күңелләрен җәлеп итте. Бәхилләшү мәрәсимендә мәрхүмнең хезмәттәшләре, якташлары рәсми затлар чыгыш ясады. Киң талантлы, аеруча аңа гына хас табигый, сәләтле, сәләт иясе. 55 елдан артык, 100дән артык роль уйнаган.
Мондый чараларда үкенечсез дә булмый калмый. Бәйләп бетерә алдыкмы икән дигән уй килә дип башлады сүзен Хәлим абыйның ярты гасырдан артык бергә сәхнә тоткан дусты Илдус Әхмәтҗанов. 27 апрельдә туган Хәлим аганың Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек булып та ала алмый калуына ул үзен гаепле хис итте. Озак еллар Хәлим абый белән бергә эшләдек, дус булдык. Мин аны кеше затыннан гына түгелдер бу дип уйлыйдым. Ул ничектер кошлар затыннан кебек тоела иде миңа. Ул җәяүле иҗатчы түгел, ул канатлы иҗатчы иде. Аның пар канаты бар иде сәнгать күгендә очарга. Беренче канаты аның театр сәнгате булса, икенче канаты шигърият, әдәбият һәм мәдәният. Хатыны тол, балалары әтисез, туганы абыйсыз, театр һәм татар халкы булай да шактый сирәгәйгән милләтпәрвәр артистны югалтудан ятимләнеп калды. Узган сезондагы премьерада Хәлим абый әҗәл белән очрашкан иде, әмма ул образ буларак, хәзер чынбарлык. Бер яклы автобус көтүчеләр премьерасы сагынырсызмы дип сорау куйган иде. Әлбәттә, хәзердән үк сагынабыз, Хәлим абый. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Хәлим Җәләлевне искә алуга багышланган хәерле көн Татарстан тапшыруын бүген яңалыклар чыгарылышыннан соң карый аласыз. Яңалыкларны дәвам итәбез. Казанда танылган табиб Камил Зиятдиновның истәлеге мәңгеләштерелә. 10 июльдә сәгать 11-дә мемориаль такта ачу тантанасы була. Истәлек тактасы 18 номерлы шәһәр клиник хастаханәсе диварына урнаштырыла. Әлеге бинада фидакар белгеч баш табиб булып эшләгән. 1994 елдан 2007 елга кадәр Камил Зиятдинов Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгын җитәкләде. Бу тармак өчен иң катлаулы чор иде. Кыенлыкларга карамастан, ул һөнәри даирәне дә, матди-техник базаны да көчәйтә алды. Аның җитәкчелегендә республикада 300-дән артык яңа сәламәтлек саклау учреждениесе файдалануга тапшырылды. Камил Зиятдинов аналар һәм балалар сәламәтлеген ныгытуга, яман шиш, йөрәк авыруларын дәвалауга аерым игътибар бирде. Буа районында туып үскән белгеч халыкара дәрәҗәдә дә танылды. Ул 250 фәнни хезмәт авторы. Аның фәнни мирасын хәзер җир шарының төрле почмакларында табиблар куллана. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Казанда кулланышта булган иске электр батареяләрен утилләштерү акциясе башланды. Әлеге акция ел сайын оештырыла. Батареяләрне җыю пункты Авиатөзелеш районының Копылов урамында да урнашкан. Батареяләр кечкенә булсалар да сәламәтлеккә бик куркынычлы. Берсе 20 квадрат метр җирдәге туфракны яки 400 литр суны зарарлый ала. Терлеккә зур зыян сала. Батареяләрдәге магний, цинк, теркөмеш, башка матдәләр әйләнә тирә мөхитне пычратып кына калмый, кеше сәламәтлеген дә зарарлый. Таркала башлагач диоксин газларын бүлеп чыгара. Алар кешенең сәламәтлегенә начар йогынты ясый. Бөерләр, нефть тукымалары, хәтта сөякләр зарарлана. Дөрес утилләштерү табигатьне саклауның бер ысулы. Казанда туклану элементларын җыю буенча еллык акция старт алды. Пунктларның берсе Копылов урамында. Первый беречь надо. Если не мы, так кто будет переберечь? Мы накупим, потом сдаем. Так делали постоянно. Кешеләрнең бик азыгына батареяләрне тиешле урыннарга тапшыра, калганнары шүп контейнерларына ташлау белән генә шикләнә. Бытовых предметов, которые мы покупаем, которые в обиходе у населения. Без халыктан эшкәртү өчен сатып алынган көн күреш әйберләренең бик аз өлеше генә батареяләр. Аларны нигездә шүплеккә ташлыйлар, бит алардан табигатькә, тереклеккә шактый зыян килә. Казанда батареяләрне җыю пунктлары азык-төлек кибетләрендә, төзелеш гипермаркетларында, мәктәпләрдә урнашкан. Хәзер торак комплексларында да кабул итә башладылар. Әлеге акциядә теләгән һәркем катнаша ала. Идел Кыямов, Елизавета Жукова, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.
10 июльдә Буа районының Шәймырза авылының 300 еллыгын билгеләп үтәргә җыеналар. Әлеге торак пунктның бай тарихы Татарстан һәм илебез тарихы белән тыгыз бәйләнгән. Авыл хуҗалыгы тармагы үсешенә зур өлеш керткән фәннәр докторлары Марс Алиев белән Фарук Идиятуллин да шушы авылдан. Яңа Шәймырзада туып үскән күп кенә кешеләр югары белем алып, зур агросәнәгать предприятиеләрендә эшлиләр. Бер кайчанда туган төбәкләрен онытмыйлар. Аларның ярдәме, тырышлыгы белән авыл гел үсештә. Бәйрәмгә барлык тәүшләрне чакыралар. Тантана кичке сәгать 6-да башлана. Яңа Шишмә районында дуңгызларның Африка чумасы чыганагы ачыкланган. Вирус үлгән кабан дуңгызында табылган. Уннан артык торак пунктта малларны куркыныч йыгыш таралудан ничек саклап калырга, йорт хайваннарын вакытсыз чалган өчен хуҗаларына компенсация түләү билгеләнгән. Толырак киләсе сюжетта. 100 чакрым зона күзәтүгә алынган. 13 авыл аеруча куркыныч зонада. Россельхознадзор хезмәткәрләре Яңа Шишмә районы авылларында саклану чараларын күрергә чакыра. Районда дуңгызларда йыгышлы Африка чумасы чире ачыкланган. Африка дуңгыз чумасы кеше өчен куркыныч түгел. Тик безнең һәр кайсыбыз аяк киеме табаны аша чирне таратучы була ала. Шуңа күрә зарарланган хайван табылган урыннан 10 чакрым радиуста хәзер махсус зона. Анда барлык йорт дуңгызларын тикшәләр. Йыгышлы авыру аларга бик куркыныч. Бу чиргә каршы вакцина яки дарулар юк. Терлекләрне ничек сакларга икәнлеге ветеринария хезмәткәрләре тарата торган белешмәләрдә күрсәтелгән. Нужно проводить термическую обработку. Маллар азыгын эшкәртеп бирә кирәк. Абзарларга кергәндә чыкканда киемне алыштыру мәҗбүри. Дуңгызларда шир билгеләре беленсә, тән температуралары күтәрелсә, үзләрен тынычсыз тотсалар, мал табибләренә хәбәр итү сорала. Красновидово аучылык хуҗалыгында аучылар үле кабан дуңгызын табып алган. Анализлар диагнозны раслаган, дуңгызны яндырганнар. Шунда ук йыгыш таралу мөмкинлеге булган территорияда санитария постлары җәелдерелгән. В Новошмесском районе, в Альметьевском. Әлмәт Түбән-Кама районнарында урманнарга керү тыелган. Шәхси сектордагы дуңгызларда Африка чумасы йыгышы ачыкланмаган. Шулай да йыгыш таралудан барлык саклык чараларында күрү сорала. Ширле хайваннар юкка чыгарылырга тиеш. Башлангыч бәяләүләр буенча уннарча мал зарарланган. Хуҗаларына компенсация билгеләнә. Элегрәк Африка чумасы Зәй һәм Алабуга районнарында ачыкланган иде. Инна Данилова, Ләлә Зайнуллина, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары. Башкортстанда 10 июльгә кадәр бөтен дөнья фольклор фестивале дәвам итә. Төрле халыкларның фольклор күргәзмәсе, милли музыка, мәдәниятләр балкышы тамашачыларга көн сайын яңа программалар тәкъдим итә. Бәйрәмдә дөньяның 57 иленнән, шул исәптән Татарстаннан да кунаклар катнаша. Мәдәниятләр халыкларны берләштерә. Сергей Обуховның игътибарын Венгриядән килгән кунакның гадәти булмаган беләзеге җәлеп иткән. Ул үзенчәлекле ысул белән үрелгән. Оста осталыкны бәяли. Үзе дә саламнан төрле әйберләр үрә. Везде когда-нибудь из чего-нибудь плетут, из кожи, из лозы, из всего. Һәр кайда әйберләр үрәләр. Кайда күннән, кайда саламнан, кайда камыштан. Бу бик мавыктыргыч шөгыль, күңелне тынычландыра. Мин үрү буенча осталык дәресләрен яратып карыйм. Аларны үземдә үткәрәм. Әманысы Шотланд Сорнайына охшаган уен кралы. Хуҗасының милли киемнәреннән аңлашылганча, ул хорват гайдасы. Тавышы үзенчәлекле яңгырый. Һөнәрчелек күргәзмәсендә төрле халыкларның музыкасы ишетелә. Бөтен дөнья фольклор бәйрәме башкача була да алмый. Тыңлыйсың да гаҗәпкә каласың. Ничек итеп кубызда уйнап, тамак тавышы белән аһәңле итеп җырлап була икән. Россиянең халык артисты Надежда Бабкина да танылган башкорт музыканты Мендигафур Зәйнетдинов яныннан тиз генә китә алмады. Еще бы сил хватило. И зубы остались целыми. Как раз дребезжали, укрепляет десна, так и написано. Десна укрепляет, а с зубами что? Зубы еще крепче становятся. Серьезно? Да. Молодец. Поэтому... Вот я смотрю, такой зубастый, молодец. Фольклорчылар бәйрәмендә төп санитария кагыйдәләре катгый үтәлде. Күргәзмә ачык һавада узса да, анда битлексез кертмәделәр. Медицина битлекләреннән тыш, битлекләр башка төрле була бит әле. Бөтен дөнья фольклор бәйрәмендә мәдәни мирас объектларына кергән битлекләрне күрсәттеләр. Башкортстанның милли музеенда дөнья халыклары битлекләре күргәзмәсе ачылды. Төрле үлчәмнәрдәге карап торышка бик куркыныч күренгәннәре дә үзләренә тартып торган матурлары да бар. Экспозициядә Аргентина, Португалия,
Эстония, Италия, Африкадан, башка төбәкләрдән битлекләр тәкъдим ителде. Битлекләр күргәзмәсе мөһим вакыйга. Аларны бөтен дөньядан алып килгәннәр. Кайберләре музей экспонатлары, араларында күчермәләре дә бар. Ә менә бу битлек Бенин Республикасыннан, ул ЮНЕСКО бөтен дөнья мирасы объектлары исемлегенә керә. Менә ул халыкларның ишен дуслыгы. Парад әле башланмаса да, бийләр инде. Якты төсләрдән күзләр камаша. Әләмнәр, милли киемнәр балкышына, музыка аһәңнәре, төрле телләрдә яңгыраган җырлар кушылды. Бәйрәм шатлыгы барысын да берләштерде. Фанис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Уфа шәһәре. Татарстан Язучылар берлеге әдәби көрәш бәйгесе башлап җибәрде. Ул 2 этаптан тора. Беренче этап онлайн форматта үткәрелә. 8 июль көнне жюри онлайн әдәби көрәшчеләр арасыннан катнашучылар күплегенә карап 24 яисә 48 финалистны ачыклый. 9-11 июль көннәрне Татнетны үстерү фондының рәсми сайтында һәм әдәби марафонның Telegram каналында әдәби көрәшнең финалистлары исемлеге урнаштырылачак. Икенче этап Арча шәһәре стадионы мәйданында узачак. Әдәби Сабан туйда язучы, шагыйрь, хөкемдарлар алдында ярышка нәтиҗә ясалачак. 12-нче мөселман яшьләре форумын оештыручылар фикеренчә, кызларга итәгатьле булырга, ә егетләргә тәвәккәл булырга өйрәнергә кирәк. Мөселман яшьләре форумы дини, социаль, мәдәни фикер алышу мәйданчыгы. Әлеге чарада яшьләр белем исти, ә социаль проектлар тәкъдим ителә. Быелгы мөселман яшьләре форумы мөселманнарның аналары һәм ир-атның яхшы сыйфатлары темаларына багышлана. Шушы яшьләр форумын уздырырга тырышабыз. Менә быел да узачак Алла биргән булсалар рәхмәт белән. Әмма барыбер шушы пандемия үзенең өлешен кертте. Без инде булай быел 150 кыз һәм 150 егетне тупларга җыенган идек, әмма барып чыкмый. Шушы Роспотребнадзор таләпләренә туры китереп бит инде уздырырга тырышабыз. Шуңа күрә 100дән артык җыеп булмас инде. Шуңа карамастан Алла биргән булса уздырабыз һәм инде әйтәсем килә. Башка еллардан айырмалы буларак бит инде быел да шушы менә 2нче елмы була бит инде безнең егетләребез дә һәм кызларыбыз да айрым булачак. Егетләребез өчен Булгарда инде, ә кызларыбыз өчен шушы менә Казан кырыенда булачак, узачак Алла биргән булса. Безнең бик актив районнар Түбән Кама, Чаллылар, Мөслим мәсәлән, Казан егетләребез, төрле коворкинглар ачкан егетләребез бар безнең бүгенге көндә. Ягъни алар шушы очрашуларда берләшәләр, дуслашалар, танышалар һәм хәзрәтләрдән консультация алалар да, шушы бизнес белән дә шөгыльләнгән кешеләребез бар, егетләребез бар. Күбрәк егетләр әлбәттә. Республика аграрийлары игеннәрне урып җыюга әзерләнә. Ашлыкны әрәм-шәрәм итмичә сыйфатлы итеп ничек сакларга белгечләр киңәшләре турында киләсе материалда. Аграрийлар урып җыюга әзерләнә. Ашлыкны түкмичә эчми җыеп алу, бөртеген әрәм итмичә саклау мөһим. Татарстандагы зур агрофирма шуны күзәтеп эшли. Ашлык үстерә, икмәк, күмәч пешерә. Бөртек чистарту, киптерү техникасы шималны сыйфатлы итеп саклау мөмкинлеген бирә. Былтыргы елларны 2 зерносушильный комплекс бар иде. Былтыр без яңа мощностьларга чыгар өчен яңа зерносушильный комплекс Вестта алдык. Алла бирсә, аның белән быел уборочный сезонга керергә уйлыйбыз. Әйбәт результат алырбыз, өмет итәбез. Мел инвест җайланмасы куллану өчен уңайлы, югары файдалы коэффициентка ия. Ашлык киптергечләр тулысынча автоматлаштырылган. Һәр секциядә температура көйләнә. Бөртекләрне тигез җылыту сыйфатны, ашлыкның файдалы үзәкләрен саклап калырга мөмкинлек бирә. Чтобы хлеб на прилавках наших магазинов. Кибет кишәләрендәге икмәк тәмле, файдалы булсын өчен, ашлыкны кабул итү генә түгел, аны чистарту, кондициясын саклап калу мөһим. Моның өчен авыл җитештерүчесенә без җитештерә торган югары технологияле һәм ышанычлы техника булу уңайлы. Комплекс нәтиҗәле эшен беренче ел гына күрсәтми. Аграрийлар бөртекне эшкәртүдән канәгать, Түбән Новгород заводы җиһазларына ышаналар. Фанис Мөхәммәтов, Алмаз Хакимов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Театрларда башка мәдәният сәнгать оешмаларында җәйге яллар дәвам итә. Әмма Татарстан Милли китапханәсе киресенчә үз эшен активлаштырды. Җәйге террасада китапханәгә килүчеләр өчен кызыклы программалар оештырыла. Татарстан радиосының чираттагы турыдан-туры эфиры китапханә эшчәнлегендәге яңалыкларга, китап укучылар белән эшләүнең заманча формаларына багышланды. Милли китапханә директоры урынбасары Тәбрис Яруллин үз чыгышында шуларга тукталды. Радио тыңлаучыларның сорауларына җаваплар бирде. Biz дә аңа берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Тәбрис, хәерле иртә, исәнмесез? Китапханә эшчәнлегендә җәйге мавыктыргыч чаралар нәрсәдән гыйбарәт?
Китапхана гадәти көннәрдә дә 10-10-га кадәр эшли. Без максималь рәвештә киң аудиторияны җәлеп итәр өчен җәй көне дә ялсыз эшлибез. Айына бер тапкыр гына санитар көн оештырабыз. Ул көннәрне дә чараларга килеп була, ләкин китапларны эшкәртәләр, үз урыннарына тезәләр. Ул вакытны китапны гына кулга алып булмый. Безнең хәзерге вакытта җәйге терраса ачылды. Менә узган атна, җомга, шимбә, анда лекциялар тыңладык, музыкаль һәм импровизацион чаралар узды. Сезне шушы террасага чыгып, китап укып, Казан манзарасын карарга чакырабыз. Айруча менә кояш баеганда бик матур, бик ямьле урын. Ә милли террасаның үзенчәлекләре нәрсәдә? Аның үзенчәлеге шунда, ул террасадан барлык диярлек Казан районнарын күреп була, Авиатөзелеш районыннан кала бугай. Һәм анда Казанның яңа шәһәр өлешенә бик ямьле манзара ачыла. Китапхана эшчәнлеген җанландыру өчен тагын нинди яңа формалар кулланасыз? Төрле формаларны кулланабыз. Чынлап та хәзер дөньяда китапханәләр алар уку залы белән генә шикләнми, алар шундый күп функцияле бер үзәк булып тора. Анда ял итү урыны да бар, конференц зал да бар, бездә театр мәйданчыгы да бар, моң дип атала. Менә аның репертуарын карагыз, ул заманча спектакльләр анда карап була. Анда яшүсмерләр өчен аерым зал бар, музыкаль зал бар. Менә тиздән хәбәр итәбез, күргәзмә залына килеп була, тавыш яздыру студиялары бар. Ул менә төрле форматларда эшләр өчен төрле заллар күреп була. Мин айруча киңәш итәм музыкаль залны, ул минем шундый яраткан урыным. Менә музыка белән шөгыльләнүчеләр, пианинода уйный белгән кешеләр өчен менә дигән урын. Анда безнең 3 электр пиано бар, колакчалар киеп, шушы пианинога тоташып, безнең 10 меңнән артык ноталар бар фонда. Шуны алып көйләп утырып була, яисә репетиция ясарга була. Фондны яңа китаплар белән тулыландыру ничек бара? Айрым кешеләрдән әдәбият кабул итәсезме? Универсаль залда булган барлык 40 мең китапны карап, арасыннан 7сен сайлап, һәр кеше үзенә өенә алып китә ала. Шушы фонд һәр даим заманча актуаль китаплар белән тулыландырып тора. Әгәр дә сезнең үзегездә булган китапны инде мәсәлән укып бетерелгән, яисә башкалар белән бүлешәсегез килсә, безнең көн сайын менә китапхана ничек эшли 10-10-га кадәр. 10-10-га кадәр без китапларны кабул итәбез, аларны алып килеп фондка бирергә була. Беренчедән безнең төп бинаның адресы Пушкина урамы 86. Килеп була, безнең электрон почтага язып була, безнең сайтка, социаль шелтәләргә кереп, турдан-туры мөрәҗәгать итәргә була. Без бик оператив рәвештә теләсә кайсы сорауларга җавап бирергә тырышабыз. Һәм инде әлбәттә, мәсәлән, китапны укып бетермәгәнсез икән, аны әле үзегездә тагын тотып торырга теләк булса, яисә ниндидер башка сораулар булса, 222 83 85 телефон номеры буенча шалтыратырга була. Әңгәмә өчен рәхмәт. Актуаль әңгәмә сәхифәсенең бүгенге кунагы Татарстан Милли китапханәсе директоры урынбасары Тәбрис Яруллин иде. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз һәм коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.